Күгәрсен районы бүген Баҫыу көне семинары катнашыусыларын кабул итте. Республиканың көньяк райондарын бергә йыйган форум был юлы төбәктең тәвәккәл хужалыгында үтте. Кәңәшмә сиктерендә урак компаниясына рәсми старт бирелде. Азат Галиуллин дәвам итә. Азамат Хисмәтуллин бар гомерен авыл хужалыгы тармагына арнаган. Замандашыбызның хезмәт стажы 4 елдан ашау. Төбәктә ул үз һөнәренең остаһы булып танылган. Шугала Баҫыу көне форумы үтәсәк, тәҗрибә майдансыгы уның яуаплылыгына тапшырылган. Участкаларга бүленгән авыл хужалыгы культураларыннан ул бигрәк тә дизайн сортлы карабойдайга өстенлек бирә. Чөнки ул республикала үзенә күрә ят төр һанала. Монда бул участокта 7 сорт карабойдай сәселгән. Шуларның иң беренче мына бул карабойдайның дизайн дигән сорты. Бул иң беренче генә бер генә сорт ул. Кара кортлар уса торган. Кортлар уса торган. Монда үзе апелляйттер кортлар. Бул безнең Светлана бар, ана тигәндә икесе сортлар бар. Аларга кортлар әрәк уса. Бул единственный мына бер генә сорт беренче тапкыр үстерәбез. Күгәрсен районында үткән кәңәшмә республиканың көньяк төбәкләрен бергә йөрде. Агрономдар заманса технология үзенчәлекләре менән генә танышып калманы. Теге яки был авыл хужалыгы культураһының уңышын барланы. Бүгенге кәңәшмәлә бөтен яңа сортлар, яңа технологиялар, ашламалар, башка төрле яңалыктарны күрәбез. Яңа сортлар менән ничек үскәнен, безнең якка яраклашкан, яраклашмаган шуларын безнең өчен бик тә файдалы. Республиканың фәнни тикшеренү институты галимдары безнең төбәккә хасы авыл хужалыгы культураларын хайларга сакыра. Чөнки улар тиктәләрсә елһына үткән. Безнең климатка яраклы булуы күптән ифатланган. 100 ел уның эчендә селекция эш алып барыла. Шаңара күрә менә быелгы ел 18-19 ел ул турыда күрсәтте. Үзебезнең шартларда чыгарылган сортлар, үзебезнең табигать шартларында чыгарылган сортлар. Алар безнең табигатькә бик яраклы. Менә шуңа күрә күп инвесторлар ташыдылар республикага читтән, көньяктан ташыдылар көзге бодай сортлары. Менә шушы быелгы безгә шартлыган кыш Башкортстан кышы түзмичә быел 170 мең гектарда үлделәр. Бүгенге көнгә тиклем Башкортстан галимдары 2 тиктәннән ашу картоф төрен уйлап сыгарган. Уларда өйрәнү әле дә дәвам итә. Сорттың ергә, табигать шартларына яраклашуы тикшерелә. Шулай ук авыруларга бирешмәүсәнлеге өйрәнелә. Гыйльми эш зур садамлык талап итә, чөнки бер төр картоф сыгару өчен генә берничә ел вакыт талап ителә. Алексеевский сортын гына мисалга алганда, дәүләт теркәвенә индерү өчен 12 ел самаһы вакыт киткән. Һөдемтәһе куандыра белгечләр. Бер төптән 2 килограммдан ашу уңыш йыйып алырга мөмкин. Башкорт дәүләт аграр университетында 3 сорт картофы Алексеевский, Елена Бирск патент алган. Әлеге вакытта 4нче сорт Эрвелла әзерләнә. Был сорттар безнең климат өчен бик яраклашкан. Шул ук вакытта сорттар төрле авырларга каршы тора ала. Әле фәнни эзләнүләр дәвам итә. Яңа сорттар уйлап табыла. Форум катнашучылары игътибарына урында ук эштең ничек башкарылуы күрһәтелде. Бәрәңгә бар бит инде шуның күзенең уртаһынан гына бер күзәнәкте алып, шуны махсус средага ултыртабыз. Күзәнәктер бүленгәнлектән, уның уртаһына авырулар килеп өлгермәй. Шуңа күрә микроскоп ярдәмендә гына уртаһындагы күзәнәкте алып махсус средага ултыртабыз. Һәм ошо средала ул ысална тирәһендә ошондай үсентегә әйләнә. Һәм ошо үсентеләрне без һуңнан ябык теплицаларда, ошолай макеттарда үстерәбез инде. Быел форум секторында тәүге тапкыр яшәсә участкаларыннан торган тәҗрибә байдансыгы әзерләнде. Халык игътибарына уның тиктәннән ашу төре айрым сортларга бүлеп тәкъдим ителде. Баҫыу көне семинары быел 5 зонала үткәрү каралган. Алдагы көндәрдә форум катнашучыларын Гафури, Елайыр, Тәтешле, Мәсетле райондары кабул итәсәк. Ниндәй хужалыктарда үтүе күптән билдәле. Авыл хужалыгының мөһим вакыйгаһына әзерлек яз айларында ук башланган. Азат Галиуллин, Булат Закирьянов һәм Иван Демидов, Яңалыктар, Күгәрсен районы.